Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы язучы, драматург, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Татарстан язучылар берлеге рәисе Данил Салихов. Данил әфәнде, исәнмесез? Исәнмесез. Данил абый, бүген җәмгыятьтә, дөньяда вакыйгалар шул кадәр күп һәм тиз агым белән ургылып агалар. Һәрбер сортыннан күзәтеп барырга да мөмкин түгел. Әмма ләкин менә бигрәк тә журналистлар, язучы кешеләр алар җәмгыятьтәге процессларны инде барбер үзенчәлеклерәк итеп, үз күзләре аша даими рәвештә уздырып баралардыр дип уйлыйм, чөнки ул алар өчен шимал, тормыш тәҗрибәсе дә. Әйтегез әле, менә без бүген сезнең күзлектән нинди җәмгыятьтә яшибез? Без кая барабыз? Менә мин дә уйланам да, икенче гасырымны яшим. Шуңа күрә дә үзгәрешләр килеп керде. 70 елдан артык социалист стройда яшәп, кинәт кенә границалар алынганнан соң, өстебезгә бит инде ирлеп, төрле дәрәҗәдәге техника килеп керде. Ул инде җир шарын бер үтәли күрә башладык. Гәрчә без элек бикләнеп ятканбыз, күп әйберләрне белмәгәнбез. Шул кисәләребездә йөргән телефоннар белән генә дә шул интернет челтәрләре аша дөнья җир шары белән без күзәтчелек итә башладык. Шуңа күрә дә менә күпмедер ябылып ятканнан соң, кинәт кенә шушы киртәнең авы, шушы безне каплап торган, русча әйтсәк, ширманың авы безнең буын кешеләренә ул кинәт кенә башка суккандай булды. Шуңа күрә дә без күп кенә әйберләрне кинәт кенә кирип китәлмәдек. Әдәбияттә дә андай әйбер булды. Үзгәртеп кору елларында уйлап кара. Син гомерең буена социализмга, партияга данҗырлап, шуның белән тәрбияләнеп үс, һәм кинәт кенә бу әйберләр бөтенсез җимереп төштендә, юк, алай булмаган, булай булган икән дип. Шуңа күрә дә безнең хәтта классик язучыларыбыз күп мәгәр туктап калдылар ул вакытта. Аннарын җыя алмай тордылар. Шул вакытта кайбер яшьләр кирип китте, дөресен әйткәндә, тияләшеп. Язучы өчен бүгенге көндә иҗат итү ул гаять авыр. Сезнең соравыгызга җавап биреп. Чөнки бөтен дөнья кешесе җир шарын күзәтә. Ә син шул җир шарында кечкенә генә бер тузанның тузан кисәге булган кеше. Син нәрсәдер ачырга, шушында син үзеңнең укучыңа ниндидер кыйммәтле сүз әйтергә тиешсең. Менә шуннан чыгып, бүгенге көндә язучының хәле сез инде аңларга тиешсез. Шулай да без менә кая барабыз? Безнең юлыбыз нинди бүгенге көндә? Дөресен генә әйткәндә, тормыш былай гына тормаячак. Шул ук тел мәсьәләсенә килгәндә дә, милләт мәсьәләсенә килгәндә дә мин үзем оптимист кеше. Кая гына барсак та без уңышларга ирешербез дип уйлыйм мин. Дөресен генә әйткәндә, чагыштырмаса, элеккеге вакытлар белән бүгенгесе вакытны чагыштырабыз икән, минем уйлавымча, бик күп әйберләрнең алга китеше бар. Артта калган әйберләр дә бардыр. Алга китеше аның әйтергә кирәк, тормышның яшәеше, тамак туклыгы, үс бөтенлеге булса, бүгенге көндә әле без рухи яктан бик каты калышабыз. Кинәт кенә байлыкка кызыгу, байырга тырышу, чөнки безгә енадан килә торган, элеккегә булган бит менә безнең аристократлар, алардан килә торган безнең рухи байлыгыбыз юк. Бүгенге көндә безнең дәртмәннәр кебек әдәбияткә, шигърияткә ярдәм итә торган хәмиячеләребез бүгенгендә юк. Аны әйтәләр, нишләп безнең шушындай кешеләребез ярдәм итмиләр дип. Аның өчен минем уйлавымча әллә ничә буын алышынырга тиеш. Кинәт кенә кичәгенәк әле син шушындай уртак тормышта яшәгән кеше кинәт кенә байып китеп, эшкә рухы, эшкә дөньясының байымады. Аның өчен байыр өчен, аның өчен гасырлар, еллар кирәк, тәрбия кирәк. Менә мин бүгенге көндә дә карыйм, исемнәрен әйтергә дә була.
Курыкмый әйтергә була. Шул ук Акшураларны алсаң да, әгәр дә нәсел җепләр белән барасың икән, бүгенге көндә дә аларның нәселендәге җегетләр сөйләшүе дә, гадәте дә, тотышы да, әдәбияты да, мәдәнияте дә, дөньяга карашы да икенче. Менә без матур юлга, яхшылыкка бару өчен без әле халыкны, милләтне тазартырга тиешбез. Сәламәтләндерергә тиешбез. Безнең бүгенге көндә без бик бай дигән кешеләребездә алар әле безнең сәламәт түгел. Алар дөрес, алар рухи яктан сәламәт түгел. Менә рус классик язучысы Федор Достоевскийның бит инде шундый канатлы сүзләре бар, безнең тормышка кирип киткән, кем гаепле һәм нәрсә эшләргә. Инде сез бу сорауларның берникадәр җавап бирдегез. Димәк, кайбер сорауларга җавап бирер өчен әле вакытның да үтүе кирәк. Вакытның үтүе кирәк. Кем гаепле дигән сорауга һәр вакытта да җавап бирергә кирәк, мин гаепле дип. Һәр вакытта да үзеңнән эзләргә кирәк. Әйе. Дөрес, бүгенге көндә ниндидер кимчелек бар икән әдәбиятта, анда минем гаебем бар. Безнең һәрберебезнең дә гаебе бар. Без хәтта иртән торып урамга чыккачтым да, беренче әйткән сүзебезне дә, ниндидер уйлап әйтминчә, трамвай, троллейбуска кергәчтә ялгыш сүз дә ул безнең гаебебез. Шуңа күрә дә һәрбер сүздә Минтимер Шәриповичнең бер әйткән сүзе бар. Әдәбият ул әдәп дигән сүздән башлана. Аны безнең шул дөресен әйткәндә чынлап та әдәбият сагында торган кешенең һәр сүзендә әдәп булырга тиеш. Менә Данил әфәнде Россия турында сүз чыкканда, уены шуны белән әйтә торган бер шундый гыйбарә бар. Россиянең ике проблемасы бар. Аның берсе юллары, икенчесе җүләрләр дип. Бу проблемаларга өстәп сез тагын нәрсәне әйтә алыр идегез бүгенге көндә? Глобаль рәвештә. Безнең җәмгыятьтә. Мин комсызлык дип әйтер идем. Комсызлык, җитмәү, адәм баласына җитмәүчәнлекне әйтер идем. Менә кызык кына әйберләр бар бит. Миллионерлар бар, миллиардерлар бар. Менә уйлап караганың бармы? Кеше миллиардер булды ди. Аның икенче миллиарды бит эшләми. Кеше шуны бит уйларга тиеш. Икенче миллиард балаңның баласының баласы да эшләп аны таркатып бетерә алмый. Эшләмәгән бушлык миллиард дигән әйбер. Ул кирәкме? Бу комсызлыктан дәва бармы соң, Данил абый? Комсызлыктан нәфистән бардыр дип уйлыйм мин. Нишләп комсызлыктан дәва булмаенча кала алмый. Әгәр дә кеше ниндидер авыр кайгыга дучар булса, ниндидер авырлыклар кичерсә, ул бәлки комсызлыгын тия торгандыр. Менә мин мәсәлән мисал өчен шуны китерә алам. Икенче бөтен дөнья сугышыннан соң сөйлиләр иде, мин үзем ул вакытны белеп бетермәсәм дә блокада күргән менә безнең Ленинград дип аталдык бит вакытта Санкт-Петербург шәһәрләрендә авырлыкларына сугыш кергән халык, безнең Россия халкы бит күршесе белән шул кадәр тату, берсенә берсе ярдәм итә торган, берсе белән берсе һәр вакытта да аңлашып, бер-берсенә ихтирам белән яшәйде. Әйтеп торам, әгәр дә синең үзеңнең җаныңда намус шул вакытта чисталык булмый икән, ул нәфсе артканнан арта. Әгәр дә кеше рухи яктан бай икән, аның менә сез әйткән шушының дәвасы менә шушы була торгандыр инде. Кеше ичке хисләре, ичке дөньясы белән күпме бай булса, аның нәфсе дә булмый. Инде килеп турдан-туры сезнең язучылар берлегенә кайтыйк әле. Шундый статистика бар, аны мөгаен сез китердегез микән? Бүгенге көндә Татарстандагы язучыларның 70% тирәсе өлкән яшьтәге каләм ияләре дигән. Сез моны нормаль күренеш дип саныйсызмы? Нәрсә бу? Күзәтүләр буенча мин үзем язучылар берлегендә күптәннән эшлим. Элекеге шырларны чагыштырган вакытта да дөресен генә әйткәндә
Бу сорауга мин әйтер идем, бүген әдәбиятка алмашчылар киләме дип. Килә. Ни өчен дигәндә, аны бер көнне мин әле яшьләр белән сөйләшеп утырганда да, менә алыйк әле. Ягъни, мәсәлән, бер районны алабыз. Кайсы да булса бер районны алабыз. Алыйк, шул ук вакытта безнең чыккан Арча районыннан алыйк. Арча районыннан вакытында Гомәр абыйлар, Гариф абыйлар чыккан бит инде. Әйе. Ә менә син дә Арча ягыннан бүгенге көндә әйдә саныйк әле Арчадан аларны алыштырырга күпме язучы килде? Аларны алыштырырга, тутырып барырга безнең Наил Касимовлар да, шул ук вакытта Рифат Джамаллар да, санап китсәң Сания Ахмаджановалар да, санап китсәң кул буклап килә. Ә инде язучы ул дөресен әйткәндә табигать тудыра торгандыр аны. Ходай Тәгалә бәлки тудыра торгандыр аны. Электә алар штучный товар булганнар Әлбәттә. Хәзер дә шулай. Менә кайбер чагында миңа шундый сораулар да бирәләр. Нишләп сез язучылар берлегенә күпләп алмыйсыз дип. Шуңа күрә дә, әгәр дә язучылар берлегенә без бүген күпләп алабыз икән, алмашлар кирәк дип. Чынлап та ул шүпләнгән дә булыр иде. Элек безгә кадәр шушы Сибгат абыйлар вакытында язучылар берлегенең мин әгъзалары белән танышам да, дөресен әйткәндә, алар арасында да төрлесе булган. Шул ук вакытта мин элеккеге Казан утлар журналының бүтән басмаларына карыйм, бездәге булган шир ул вакытта да булган. Ул үткән сагындыра, һәр вакытта да сөйлибез, менә ул булай булган, ул тегеләй булган. Менә безнең заман узар, бездән соң килгәннәр бәлки безнең заманны сөйләр. Шуңа күрә дә мин инде әйтәсем килә, Аллага шөкер, акча, байлыкка бик кызыккан дәвр булса да, әле әдәбиятны, мәдәниятны яратып, хөрмәт итеп килүче язучылар бар безнең чыгып тора. Язучының инде аның төп иҗат җимеше китап дибез, шулай бит, халыкка тарала торган. Совет чорында, мәсәлән, китап бастыруда ниндидер дәүләт монополиясе инде, дөресен әйткәндә. Бүгенге көндә үзенең күпмедер акчасы булган һәм теләге булган, теләсә кем китап чыгара ала. Менә әйтегез әле, бәлки бу яхшы да күренештер, күпләп китап чыгару. Икенче яктан проблемасы бармы? Менә китап монополиясе дигән сүзгә бәйләнеп китим әле мин. Чынлап та бүгенге көндә китап чыгаручылар күп. Ул дөресен әйткәндә бизнес кайбер кешеләрнең. Әйе. Урын таба, ипләп кенә җыя, үзенә чыгарга шимал таба, кемдә булса, әмма ләкин күп китапларның, мондый җирләрдә чыккан күп китапларның сыйфаты бик начар. Менә шушы да бәлки әдәбият укучысының зәвыгын югалта торгандыр да. Шундый китаплар килеп керә, кайбер чагында карыйсың, анда чәчләрең үрә тора. Ул бит нәшер итүчегә бит аңа бит килде, китапны чыгарырга, продукцияның акчасын алырга ипләп кенә. Элек бит монополия вакытында аның өстендә цензура торган. Аның һәрбер җөмләсен тикшергәннәр. Анда һәрберсен караган, кешеләр редакторлар эшләгән аның белән. Зауклы китаплар гына чыккан. Әле син уйлап кара, ул вакытта әле ниндидер кысага тыгылган гына, бу ярамый, теге ярамый, бу ярамый дигән китапларны ул вакытта халык җыгылып китеп укый. Китапханәләрдә китап җиткерә алмыйлар иде. Бүген бүтән дөнья ачык. Нәрсә телисең шуны, без укучыны югалтып барабыз. Без бит инде барбер Данил әфәнде, элеккеге системага монополияга кайта алмыйбыз. Кайта алмыйбыз, ул дөрес. Проблема ничек чишәргә, хәлне ничек уңай якка үзгәртү мөмкин соң?
Менә шуңа күрә дә без үзебездән килгән менә шушы язучылар берлегенә, менә шушы үзебезнең уставыбыз, үзебезнең кануннарыбыз буенча әгъзаларны да кабул итәбез инде менә сез әйткән сораудан чыгып. Безгә тикшерелгән, редакторлар аркылы үткән, заугы булган, ямсыз язылмаган, матур эчтәлекле, шул вакытта кыйммәтле китаплар күтәреп килгән генә безнең арага керәләр. Ягъни бүгенге көндә язучылар берлегенә алына торган авторның кимендә бер китабы Татарстан китап нәшриятында басылырга тиеш дигән әйбер ул дөрес? Менә андай әйбер бар. Бу таләп ул язучылар берлегенең таләбе менә шул. Язучылар ул мин дә язган түгел, бүгенге көндә язучылар рыбыз язганда ул электән килгән, безнең зирәк абзыйларыбыздан килә торган, ул безнең язучылар союзының кануны. Татарстан китап нәшриятында танылган мөхәррир кул астында чыгарылган китапны без башта карыйбыз, дөресен әйткәндә. Даля әфәнде, менә язучылар берлеге әгъзасы булмаучылар арасында да үзләренең әсәрләре белән укучылар арасында шактый кызыксыну уяткан авторларыбыз бар. Сезнең менә мондый язучыларга карашыгыз ничек? Һәм бу авторлар, бу язучылар дип әйтик, бүгенге бер көнлек җырлар кебек тарих иләгеннән чүп калырлар дип уйлыйсызмы? Менә мин бу сорауга булай дип җавап бирәм. Әгәр дә кешенең иҗатын кемдер яратып кабул итә икән, аңа берәүнең дә тыю салырга хакы юк. Һәр кешенең үз заугы бит. Шуңа күрә дә минем әйтәсем килә, ул электә булган, бүгендә була ул, иртәгә дә булыр ул. Ул театр репертуарларында да бар. Ул замана шуро белән, вакыты белән халыкның үзенә карата торган, җәлеп итә торган, үзенең укучысын, үзенең тамашачысын таба торган мондый әсәрләр ул көндәлек тормышта булырга тиеш һәм ул бәлки шушы вакытта шушы халыкны саклап калу өчен кирәктер дә. Менә мин шундый чырларны беләм. Бар булган шундый театрлар, дөресен әйткәндә. Evet, ortak kul eserler bilen gene de kaysadır avtorlar Tatar tiyatrının tamaşasını saklap kalganlar. Edebiyatta da şulay ol. Үз чорына, үз вакытына кирәк. Әйе. Ул edebiyatta da şulay. Менә үз чоры дигәндән Данил абый элек бит инде СССР язучылар берлеге бар иде. Заманында һәм инде союздаш республикалар һәм автоном республикаларның берлекләре аның составында бергә яшәделәр. Бүгенге көндә инде бу оешма юк. Мәскәүнең үзендә анда берничә иҗат оешмасы бар, берләштергән язучыларны. Татарстан язучылар берлеге үзенә күрә бер мөстәкыйль оешма булып яши. Менә булай аерым яшәү рәхәтрәкме? Ул элек СССР язучылар берлеге бар чагында аның үз матурлыгы, үз кыйммәте бар иде. Ни өчен дигәндә, әдәбият ул бер кысада гына утырга тиеш түгел. Әдип ул шан карга тиеш җиганга, кешелек дөньясына ул дөресен әйткәндә күпме аның әсәре көчле, шул кадәре аның таралу көче, бүтән милләткә тәрҗемә итү көчләре белән арта. Без ул вакытта аралашып яшәдек. Иҗат йортларыбыз бар иде. Иҗат йортларына бара торган идек. Анда марые белән дә, урысы белән дә, чуашы белән дә төрле милләт язучылары белән аралашадык. Аларның әдәбиятләре белән тәрҗемә әсәрләре шунда барлыкка киләдер. Шунда бер-беребез белән табышадык. Һәм китаплар чыгу мәсьәләсендә Мәскәүдә дә чыгадыр, бүтән җирләрдә дә чыгадыр. Менә бу таралу, дөресен әйткәндә, ул элемтәләрнең үзелеше. Ул чалбар үзелеше. Бүгенге кисәгендә безнең Мәскәүдә хәтерем ялгышмаса бер 5 язучылар оешмасы бар буга инде. Үзләре дә Таркаулык. Шуңа күрә дә без бергә очрашып, менә шу иҗат йортларында бер-беребез белән фикер алышып, бик тә яшисебез килә. Әмма ләкин аның өчен берләшергә кирәк. Берләшү каян булырга тиеш? Үзәктән булырга тиеш. Миңа сорау бирәләр, гафу итегез. Нишләп менә син Мәскәү язучылар оешмасына кермисең? Кызык сораумы?
Мен әйтәм, кайсысына? Кайсысына? Монсына керәм икән, монсы жатып бетермей, монсына керәм икән, монсы жатып бетермим. Кайсы дөрес юлдан бара, ансында әйтеп бетерә алмыйм. Шуңа күрә, әгәр дә шушыдай бердәмлек була икән, ул үзеннән үзе Тартылачак. Данил абый, менә без инде әйтергә яратабыз, бөтен яхшысын балаларга дип. Әйме, балалар әдәбияты турында сүз чыкканда, ничектер ул һаман да эчтәлек ягыннан да, күләм ягыннан да барбер арткы планга, икенче планга калып килде. Менә бу проблема безнең ихтыяж азмы балалар әдәбиятына? Балалар әдәбиятында иҗат итүче безнең язучыларыбыз җитмиме? Нәрсәдән бу? Дөресен әйткәндә, безнең күп кенә әйберләребезне телевидениеда сорып алды бит инде. Дөресен әйткәндә, Америка телевидениеларын бик яхшы беләсез бит инде. Америкада балаларга тудырылган шартларны без бик яхшы беләбез инде. Аларның күбесе инде акчасы булган халык, ягъни әйтәм, Россия күбәйтеп сатып алып, шушылар белән балаларны без мультфильмнар белән төрле балаларны шуның белән бит инде экран артында утыртабыз. Чынлап та алар көчле. Аларның геройлары да кызык. Алар балаларның ишенә тирән кергәннәр. Шуңа күрә дә аңа яра китәсе юк. Өйгә кайтканнан соң, яшь гаиләдә хатын-кыз кайта, гаиләдә ашарга пешерергә кирәк. Ул ни эшли? Баласын тыныч кына утыртырга кирәк, ире кайтканчы әзерләргә кирәк, телевизор каршысына утырта, кулына пульт бирә һәм күзәтегез. Кайсы программаны ул ала? Безнең бүгенге көндә технологиябыз әле бик артта калган. Безнең шул кәҗә сарык шүрәле суанасына бик ерак китә алмыйбыз. Кайчан гына менә безнең әңгәмәнең башында җимерелгән койма, алардагыдан без бик артта калганбыз. Менә шушы артта калуыбыз аркасында безнең әдәбиятыбыз да, мәдәниятыбыз да балаларда соңарып барады. Менә балалар дигәндән, сез үзегезнең мәктәп елларын искә алганда, балачакны, мин мәктәптә укыганда нибары бер тире язучы күрдем мәктәптә дип әйткәнсез. Бүгенге көндә безнең әле язучыларыбыз барып җитмәгән мәктәпләр бармы һәм бар. Ни дәрәҗәдә безнең язучыларыбыз еш аралаша укучылар белән, балалар белән? Ул дөресен әйтергә кирәк. Бу сорауны миңа кайгына барсам да бирәләр. Безнең пропаганда укучылар белән генә түгел. Без хәзер ата-аналар белән күп эшләргә тиешбез. Ата-аналарга без ышандырырга тиешбез. Татар милләтенең зурлыгын, татар халкының улылыгын, татар халкы булып нинди уңышларга ирешәләбез. Балаң татарча укып кем була? Без ата-аналарны тәрбияләргә тиешбез. Безнең күп ата-аналарыбыз бу өлкәдә ялгыша. Әгәр дә күзәтчелек итсәк, безнең татар мәктәпләрен битергән күп егетләребез, кызларыбыз җир шары буенча әллә кемнәр булган. Шул ук Садри Мәхсудиләр дә русча да укымаган, үзегез беләсез. Ваяз Исхакилар да бүтән илләрнең дәрәҗәле урыннарында, Сорбонна университетларында хәрәкәт иткән егетләребез. Хәзер дә шулай ул. Хәзер дә андый егетләребез күп. Шуңа күрә дә минем әйтәсе фикерем менә шушылар белән аңлатырга кирәктер дип уйлыйм. Данил әфәнде, менә гражданлык позициясе дибез без. Бүгенге көндә язучының гражданлык позициясе ул нәрсәдә чагылыш таба һәм чабылыш табарга тиешме? Һәм гомумән каләм иясен язучыны нинди административ нормаларда белән тотып яшәтеп буламы аны? Мөмкинме ул? Юктыр. Административный язучы үзенең күргәнен ул барбы укучыга җиткергә тиештер дип уйлыйм мин. Әгәр дә административ без инде 70 ел буена пәриебезгә каршы килеп эшләдек. Шуңа күрә дә нинди административ юллар белән нинди аны саклап тоту дөрес түгелдер. Язучы үз фикерен дөньяга кычкырырга тиеш. Инде бүгенге көндә мин шуны әйтәсем килә,
Безнең инде язучының нәрсә бүген тоткан урыны дигән әйбергә, әгәр дә мин бу сүзләрне әйтмәсәм дөрес булмас, чөнки бүгенгесе көндә инде безнең башыбызга сугып, безгә ул фикерне әйттеләр. Безнең татар язучылары бүгенгесе көндә ике кулларын сызганып, милләтне саклау өстендә бик каты эшләргә тиешләр. Бу гражданлык позициясе булырга Бу тиеш. гражданлык позициясы була тиеш. Аңлашылды. Данил, менә сез үзегезне система кешесе дип саныйсызмы тулысынча? Һәм системада эшләп, әгәр дә шулай санасагыз, шул вакытта иҗат итү. Ул ничек бер-берсе белән яраша? Иҗат итү бит ул иҗат иткәндә бит барбер нинди күпмедер дөреслекне ашарга кирәк, хакыйкатьне җиткерергә кирәк. Һәм шул вакытта сез системада. Бу дөресен әйткәндә бик авыр сорау. Язучылар берлеге рәисе, әйтик, менә мен бу системада шушы оешманы җитәкләргә дип куелган кеше. Әмма ләкин мин шул ук вакытта шушы учакны сакларга да тиешмен. Шул вакытта үз сүземне әйтергә тиешмен. Мин дөресен әйткәндә теге барабанга тагылган тиң хәлендә дияргә дә була. Ягъни чүкеш белән сандал арасында. Чүкеш белән сандал арасында, әйе. Шуңа күрә дә һәр сүзеңне, һәр әйберне кат-кат уйлап, кайсысын мин әйтсәм, бу язучылар оешмасына, бу татар халык, бу кешелеккә әйбәтрәк була дигән ике сорауның берсенә мин җавап бирергә тиешмен. Һәр вакытта да. Менә мин шуны уйлап яшимдә. Сезгә кайчанда булса партия әгъзасы булырга туры килдеме? Һәм бүгенге көндә сезнең нинди дә булса фиркага турыдан-туры мөнәсәбәтегез бармы? Бүгенге көндә мин бер партияда да тормыйм. Әмма ләкин без инде барыбызда пионерлар, октябрятлар, комсомоллар булган кеше, анда тәрбияләгән кеше. Мин партия члены булмадым, коммунист булмадым дөресен әйткәндә. Бүген бер нинди дә андай оешмаларда тормыйм. Һәм сезне ничектер кудалап та карамадылармы? Сезгә партияга кирергә кирәк дип. Юк, андай фикерләр, Тәкъдимнәр. андай тәкъдимнәр булмады. Ул инде бүгенге көндә андай тәкъдимнәр була микән соң бүгенге көндә? Белмим, кеше инде аңа үзе хәзер бит инде Ишке яктан әзер булып яктан килгән. әзер булырга тиештер инде, әйе. Может быть, үзе мөнәсәбәтен сиздерергә тиештер. Мин ул турыда уйлаган да юк, һәм минем янга килеп ул тәкъдимне ясаган кеше дә юк. Язучының төп коралы каләм, кагаз һәм китап. Ул урамда лозунглар күтәреп йөрергә тиеш түгел. Бу цитата сезнең әңгәмәдән алынган. Әмма ләкин шул вакытта безнең урамнарда, мәйданнарда чыгыш ясаган язучыларыбыз, әдипләребез дә бар. Алар менә бу сүзләргә нәрсә дия? Менә кайбер язучы үзенең ишенә генә сыя алмый. Чынлапта бар язучыда яна, бар язучыда кия, кайбер язучы бәлки каләменең шәйни стель артында язып, туктале, мин халыкка үземнең авазымны шушы кагаз битенә салып, шушының белән җиткерим дип, кемдер газета, журнал битләрендә, кайбер кешенең ул шимый, ул кайнап чыгып, ул үзендә генә тоталмый, ул хисләрне ул урамга чыга. Урамга чыга. Шуңа күрә дә мин менә шушы әйтелгән сүзләрнең кыйммәте ташка, кагазгә басыла икән, ул буыннардан буыннарга, ул алдагы буыннарга да кала, барып җитә. Без бүгенгесе көндә шул Гаяз Исхакыйның ничә ел элек язып калдырган әйберләре белән әле бүген дә бүгенге буынны тәрбиялибез. Шуңа күрә дә мин әйтәмен, сиңа Ходай Тәгалә кулыңа каләм биргән икән, сиңа шундый сәләтне биргән икән, син шушының белән халыкны үз артыннан ниндидер ияртергәме, аңа ниндидер син мәгълүмат бирәләсең икән, аны язып калдырырга кирәк. Кышкырган ул бәлки вакытлыча сакланып та калмаска. Безнең
Yazучыларыбыз арасында татар милләтеннән булган рус телендә язучы авторларыбыз да бар. Әйтегез әле, менә без аларны бүгенге көндә татар язучысы дип әйтә алабызмы? Мәсәлән, шул ук бик популяр булган әсәрләре белән шактый резонанс тудырган Гүзәл Яхина. Ул татар язучысымы? Әйтә алабыз. Алар үзләре аны ничек кабул итә? Нигә әйтелмәскә? Менә Диаз Валиевны алыйк. Ничек инде мин аны татар язучысы дип әйтмим. Шул ук вакытта без әйме Рөстәм Кутыйны алыйк. Мин алар белән горурланам, алар безнең татар язучы. Хитаны, алар гаепле түгел бит. Алар ул мөхиттә үсмәгәннәр икән. Данил кебек алар Актаныш районының 99.9% татар авылында үсеп, татарны инде алар куядыр шундый мөхиттә үскәннәр икән, аларны гаепләп булмый бит. Әмма ләкин аларның әсәрләрен укып карарга кирәк. Әсәрдә бит бары милләткә, туган җиргә, Татарстанга булган аларның бары мөнәсәбәтләре бар анда. Шулай булгач та бит. Туктале буның мин әйтмәс идем. Дөресен әйткәндә безнең татарча язмыйнча да милләтне зурлаучы язучыларыбыз бик күп. Иң мөһиме аларның үзләренең күңелендә мин татар язучысы дигән аларның булырга тиеш. Аларның күбесе хәтта үзләреннән әйтәләр. Менә мин нигә шундый мөхиттә үсмәдем икән дип. Алай гына да түгел, безнең чиста татар язган классик язучыларыбызның хәтта әйткәннәре бар. Менә мин нигә менә шул саф нидә үсмәдем икән шул мөхиттә. Ягъни мәсәлән, безнең анда авторларыбыз да бар. Инде рәхәтләнеп язган булар идем. Данил әфәнде, менә безнең бит инде иң мәртәбәле премиябыз Тукай премиясе бар. Һәм ул Тукай премиясе инде безнең традиция буларак бирелә ел саен. Һәм традиция буларак безнең ел саен аның тирәсендә бәхәсләр куба. Артистлар, язучылар, сәнгать әһелләре арасында апрель айы җитә башлау белән без инде бер шоулашып алабыз бу премияның кемгә ничек бирелү мәсьәләсендә. Кайбер язучыларның авызыннан шундый фикер ишетергә туры килә. Тукай премиясе ул бары тик язучыларга гына бирелергә тиеш. Җырчыларның, артистларның, рәссамнарның аларның үз премиялары да бар, җитәрлек. Сезнең фикерегез? Бу сүзләрдә хаклык бармы, юкмы? Бер яклап бар, икенче яклап юк. Бер яклап нәрсәсе белән юк. Республиканың бөтен сәнәгать нене күтәреп ала торган бер гомуми олы премиясе буларга тиеш. Ул дәүләт уровенда бөтенсен җыя торган. Әгәр дә татар язучысы Биек Тукайны шундый дәрәҗәдә куйганбыз икән, без Тукайны зурлыйбыз һәм без әдәбиятны зурлыйбыз. Шушы урында без дөресен генә әйткәндә бүтән сынчыны куярга или булмаса композиторны куярга да мөмкин. Шулай бит инде. Язучы буларак миңа шушы безнең дәүләтебезнең иң зур премиясе, безнең улуг пәйгамбәрбез, шагыйрьбез Тукай туры минемчә ул. Әмма ләкин минем шуны әйтәсем килә. Данил туганым, апрель айыннан дип ялгышасыз, ул башланды инде. Инде башланды ул. Апрельгә кадәр дәвам итә. Башланды инде ул. Шуңа күрә дә, мин бер менә шушы исемгә куяр алдыннан үткәнеңне барларга кирәк. Артыңа борылып карарга кирәк. Үзеңне үзең тәкъдим итмәскә кирәк. Сине тәкъдим итсеннәр. Менә шул вакытта әдип буласың, менә шул вакытта әдәп була. Бездә бит ничек? Бездә бит үзләре тәкъдим итәләр. Ул бит премия ниндидер коллектив, ниндидер оешмалар. Туктагыз әле, әйдәгез әле җегетләр, менә шушы кешене фәлән итик, шушы Тукай бүләгенә тәкъдим итик. Юк бит, бездә бит үзләре китапларын, әйберләрен күтәреп килеп, менә мине быел Тукайга куясыз диләр. Бүләкне бит алай алмыйлар. Бүләкне сорап алмыйлар. Сорап алмыйлар. Шуңа күрә дә бәлки кай вакытта лаексыз рәвештә теге еллар дәвамында бәлки үз вакытында әле алынмаган бәлки шундый мисаллар булып, шуны күз аллап бәлки кеше минем дә чүп калырмын ахырсы дигән уй йөри торгандыр.
Менә шуны әйтәсем килә. Үзеңне Тукай бүләгенә куйган чагында, шушы өлкәдәге синең янәшәңдә тагын кемнәр куелган, син аны да карарга тиешсеңдер инде. Ул бит бар беленә, күренә бит ул. Аны бит чын йөрәктән булсаң да, мин, ягъни мәсәлән, үземдән нинди язучы көчлерәк, аның әсәре көчлерәк, мин аны беләм бит инде. Аны барсы да беләләр бит инде. Әгәр дә менә шушыны белеп эшлибез икән безнең, бер кайчан да Тукай премиясе алдында безнең ямсыз менә шушындай әйберләр килеп чыкмас иде. Ниндидер чикләүләр, каршылыклар булмаса, ул аңа кызык түгел. Үсеш булмый. Үсеш булмый. Әйтәләр бит менә тыелган җимеш татлы була дип. Әлбәттә шулай, әлбәттә Бу шулай. иҗатка этәргеч бирә торган фактормы менә бу? Тыюлар берникадәр, карлаулар. Әлбәттә бирә торган әйбер. Әлбәттә. Ул кытыклап тора торган, их моны әйтәсе иде ди торган әйберләр. Их моны язып чыгарга иде. Их моны белән маңгаена сугарга иде дигән әйбер белән әймәкче. Кайбер чагында ярсып, йодрыгыңны тинәп, ну мин моны әйтәм әле, ну мин моны язам әле дип ятасың да кич белән, иртә белән, Аллага шөкер. Юк әле язарга кирәк бит икән моны дип, әйбәт кире уеңа кайтасың. Бәлки кирегә уйга кайту ул дөрестер дә. Синең кичтән уйлаган фикерләрең бәлки ул җәмгыятькә киресендә эшләргә мөмкин. Әйтәгез әле сезнең хезмәт биографиягыз башланган чорларга берникадәр әйләнеп кайтыйк әле. Сезгә бит заманында атаклы режиссерлар белән театрда эшләргә туры килгән. Разат Исәнбәт, Марсил Сәлимҗанов, Дамир Сиражиев, Рауль Тумашев, бик күп. Сез бүгенге көндә үзегез дә режиссер буларак спектакльләр куясыз сәхнәләрдә. Куясыз түгел, куйдым мин берничә әсәр куйдым. Ул менә сез үзегезне бу очракта режиссер буларак хис итеп кую булдымы ул спектакльләрне? Үзегезне сынау булдымы ул? Дөресен әйткәндә, режиссер буларак куелган әйберләр дип әйтмәс идем. Мин бик көчле укытучыда укыдым. Марсел Сәлимҗановта. Марсел Хакимовичны беләбез инде. Ул бит инде 100 елга бер туа торган режиссер. Мин режиссерның кем икәнен Марсел Хакимович аркылы беләм. Шуңа күрә ул профессиягә керү ул шулай булып туарга кирәктер дип уйлыйм мин. Шуңа күрә дә бөтен җиргә дә бит Сәлимҗанов кебек режиссерлар җитешми. Шуңа күрә миңа берничә әсәремне үземә куярга туры килде. Әмма ләкин мин аны режиссерлык ягыннан бу инде ак дигән әйбер дип әйтмим. Ул дөресен әйткәндә бәлки эшлелек булгандыр. Анарысын драматург кеше бер кайчанда үзе әйберне үзе режиссер була алмый. Ул аны күргән инде бер тапкыр. Ул аны кагазга төшергән. Аны икенче кеше күрергә тиеш. Икенче якларын күрергә тиеш. Баетырга тиеш. Аңа шул вакытта художник та килеп кушыла, композитор да, артистларның уены да менә шушылар белән баетырган әйбер. Мин үземне режиссер дип әйтә алмыйм. Туры килде шулай куярга. Бик күп еллар ул әйберләр барды. Алар инде ләкин ул сезгә яхшы таныш өлкә. Таныш өлкә. Сез бит Казанның музыка училищесының вокал бүлегенә укырга кергән. Егет театр белгечлеге буенча укып бетерә. Шулай да сезнең хыялыгыз, яшьлек хыялыгыз җырчы булу идеме әллә? Данил туган әдәбият мәдәниятның кермәгән тишеге калмады буга инде, дөресен әйткәндә. Дөрес, мин Казан музыка училищесында укыдым, вокал бүлегендә. Әлеге дә баягы белем җитмәүдән инде ул. Авылда үскән бит инде. Опера культурасын без татар халкы бит бик авыр кабул иттек. Бүген дә аны авыр кабул ителәр. Аны яшен батыр түгел. Татар халкына опера ул бүгенге көндә бик культуран көчлегенә булмаса, әле бүген дә авыр. Шуңа күрә дә
Яшының батырын түгел, мен менә шул зәңгәр экран алдында әйтәм инде. Элек оперный җырчылар җырласалар, әнкәйләр радионы яптыралар инде. Минем үземнең тавышым оперный, көчле тавыш инде. Әйбәт кенә укыган вакытта, бәлки операга киткәндә булар идем. Аны миңа Зөләйха Хисмәтулланың әйткәне дә бар. Сиңа укып тәрәс калган дип. Безнең бит ул вакытта халак җырчысы, халак көйләрен авыл халкының йөрәгенә акмай булып ята торган моңлы тавыш булуы. Айрам, ул вакытта җырчылар да бармак белән генә санарлык. Рахим Кулов, Илгам Шакиров, үзегез беләсез, Вахир Гыйззатулла, Вахапов әле, асын без белмибез, Тахир Якупов, бик ди. Алар шуңа күрә дә мин инде Данил моны бетереп, син бәлки җыр ансамблендә җырларсың, мин Корда җырлыйсым килмәде. Шуннан соң bir zaman bildirүү күрә, Марсель Сәлимҗанов театраль училищега курсия. Шундай дахи кеше җыганда ничек үтеп битәсең? Менә мин 3нче курсны бетергәч, Сезнең язмыш шунда кирип аның китте. курсына укырга кирәк иде. Һәм үкенмим. Данил абый, шулай да менә сез Казанның 2 данлыклы театр сәхнәсендә 10 елга якын уйнаган актер. Камал театрында, Тинчурин театрында, һәм көннәрдән бер көнне театрдан сәхнәне сез китеп барасыз. Сез үзегезне менә бу актерлык юлында инде күрмәдегезме тагын дәвамын? Нәрсә сәбәпче булды тагын? Инде 10 елга якын ул бит инде шактый зур вакыт актер өчен. Ул менә ничек дип әйтим, театрдан китүнең бүтән сәбәпләре дә булды инде. Безнең бит яшьлек бераз гына мәй ярата торган яшьлеккә туры килде. Мин аны яшермим. Заманы шундай салу дигән әйбернең чәчәк атканрак вакыты, шушы әйберләргә дә бәйләнгән инде ул минем Камал театрыннан китү. Камал театрынан киткәч мин Тинчурин театрына бардым. Әмма ләкин мин студент чагында ук актерларның кайберләре әсәрләрне укыган караган вакытта бер образ белән чирли. Менә мин шушы образны уйнар идем, менә мин моны булай итәр идем. Миндә укыган чагында ук мин бөтен полотноны күрәдем. Менә моны булайрак язмаган икән, менә мин булайрак язарым дип. Менә шушы чир белән кирип киткән әйбердер ул. Аннан соң мин театрда эшли башлагачтан үземне канәгатьләндерә торган, үземә кирәкле рольләрне уйный алмадым. Аны миңа кайбер артистларның әйткәне дә булды. Данил үзе уйнамаган образларын пьесаларда язып чыкты инде дип. Бик характерлы рольләрне ярата дип. Шуңа күрә дә мин шушыны язып, шушы образларның сәхнәдә йөрүе белән үземне канәгатьләндерә дип. Чынлап та анда минекләр йөри. Менә шушы драматургия кирип китү минем актерлык хезмәтеннән китүемнең давалап торды. Менә сезнең язган пьесаларыгыз бик күп театрларда куела. Башласак, менә Казанда Тинчурин, республиканың Минзәлә, Чаллы, Әлмәт, Буа театрлары, Башкортстанның Нур театры, Туймазы, Стәрлетамак, Сибай, Оренбург, Дагыстан. Ни өчен менә бу исемлектә Камал театры юк? Бу һәрбер журналистның миңа бирә торган сорауы инде. Дөресен генә әйткәндә, безнең бәлки режиссер белән уйларыбыз, фикерләребез тәңгәл килми торгандыр. Без менә Фәрит белән бергә укыдык, бер курста укыдык, бергә Галиәскәр Камал театрында эшкә калдык бит инде. Аннары Фәрит Етскә укырга кергәч әле, аның рольләрен әле мин берничә ролен Алмаз Булатны уйнадым, аннары Төкүлмәгендә Наил образларын Фәрит киткәннән соң Зифада Иделне. Безнең мин бер җирдә яшәгән, авылда үскән, уйлау, фикерләү бәлки, аның икенче төрледер. Шуңа күрә дә
Фәрит мине аңлап бетермей, мин Фәритне аңлап бетермим. Дөньяга карашлар сезнең. Карашлар бәлки икенче төрледер. Шуңа күрә дә бу сорауга инде мин бер режиссерга да әйбереңне көчәп биреп булмый. Шулай. Әгәр дә режиссер синең әсәреңдә нәрсәләр күрми икән, или ул анда яшәми икән, ул мөхит аның өчен түгел икән, ул инде аңа алынмый. Һәм аның өчен мин бер кашында нигә менә фәлән итмиләр, нигә алмыйлар дип кычкырышып та йөрмим, талашып та йөрмим. Шуңа күрә дә иҗатым бик бәхетле булды. Бик күп әсәрләрем, 30-дан артык әсәрем Россия театрларында куелды. Күп еллар бүгенге көндә дә баралар. Шуңа күрә дә менә Камал театрында куелмауның сәбәбен без Фәрит белән бәлки икебез ике яссылыктадыр. Менә инде сез әйтеп киттегез, спектакльләрнең куелуы турында мин аларның бераз биографиясын, таралу биографиясын карап утырдым да, өйрәндем дә, шундый бер кызыклы фактка тап булдым. Сезнең Хатын түгел аждаһа исемле пьесагыз, менә мин алда санап киткән театрларның барысында диярлек куелган. Моңа бу спектакльгә, пьесага ихтыяҗым шундый зур булуы, аның исеменнән үк җәлеп итте бу нәрсә? Менә бик кызык әйбер. Хатын түгел аждаһа пьесасы бер төндә язылган пьеса. Хатын түгел аждаһа пьесасын Россия министрлыгы да сатып алды. Пуля белән. Без Мансур Галәҗев белән Санкт-Петербургта драматурглар семинарында булдык. 28 драматург. Ул елны шушы 28 драматург арасында бер минем ике әйбер сатып алынды. Ике пуля һәм шушы. Менә шунысы кызык. Буның бүгенге көндә Казанда әле бер тапкырда бер театрда да уйналган юк. Гәрчә ул Нур театрларында 20 ел бара, Әлмәт, Минзәлә бүтән театрларда. Әгәр дә шуны бүгенге көндә иманым камил, шушында менә экранлы иманым камил, берәр театр сәхнәгә менгерә икән, 20 ел бу әсәргә билетлар булмаячак. Мактанып әйтмим. Ул менә туган шулай. Менә ул шундай туган, ул үлемсез, бүгенге көндә мәхәббәткә хыянат анда. Ул һәрвакыт булган, ул булачак. Шуңа күрә дә ул бик җиңел жанр. Менә шул. Данил абый, менә без әйтәбез, дөнья ул, тормыш ул. Зур спектакль, анда һәркемнең үзенең роле бар дип. Сезнең ролегез бүген бу тормышта нидән гыйбарәт? Минем ролемне мин шуны әйтер идем. Мин бу җирлеккә үземнең балаларымны тудырганмын. Алар ике бертек. Кызым, улым бар. Минем оныкларым бар. Мин шушы гаиләнең олы бер бабалары, аталары димме. Менә мин шушыларга үрнәк булып, шушыларга ата булып, бабай булып, һәм шуларның миннән соң калган, миннән соң килә торган Салиховларның матур яшәвенә күз тотып яшим. Ниндидер олуг татар милләте дип мин олуг әйбергә тотынырга куркам. Ул иятсызлык булыр иде минем яктан. Мин ниндидер бу җирдә Татарстанда, шушы туган җиремдә әдәм баласына ниндидер яхшылык эшләй алсам, менә әз генә булса да, хәтта менә шу юл аркылы бер әбине кулыннан тотып чыгарсам да, менә шушыларны эшләй алсам, кешенең рәхмәтен ала алсам, менә шуның өчен яшим мин. Рәхмәт, Данил абый, шикерсез әңгәмәгез өчен. Сезгә иҗатыгызда тагында зур уңышлар телибез. Сезнең яраткан укучыларыгыз һәрвакыт булсын. Безгә әле сезнең әсәрләрегезне, пьесаларыгызны карап, куанып яшәргә ясын. Рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт.